Борын-борын заманда яшәгән ди бер хатын. Аның булган ди өч кызы. Бу хатын кызларының өсте бөтен, тамаклары тук булсын дип, көне-төне эшләгән ди. Менә кызлар үсеп буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән-берсе матур, бер битләре ай, бер битләре кояш, буй сыннары карлыгачтай сылу икән. Өч кыз бер-бер атлы кияүгә чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар. Менә бер ел үткән, ике ел, өч ел үткән. Шулай матур гына яшәгәндә, әниләре авырып киткән. Күрше урманда тиен дусты бар икән. Шуны дәшеп әйткән. Тиен дустым, барсана, кызларыма әйтсәнә, хәлләремне белергә килсеннәрче. Тиен шунда ук чыгып чапкан. Тиен барып тәрәзә какканда, олы кыз кер юадыр иде ди. Һай, дип әйткән ди олы кыз. Бик барыр идем дә бит. Аңарчы менә шушы ләгәннәрдәге керне юып бетерәсем бар иде шул. Тиен моңар бик ачуланган да әйткән. Алайса, син шушы ләгәннәреңнән мәңгегә аерылма. Тиеннең шулай дип әйтүе булган, олы кыз егылган да шунда ук гөберле бакага әверелгән. Тиен уртанчы кызга чапкан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә җеп эрли икән. Тиенгә әйткән. Һай, әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит. Менә ярминкәгә җеп эрләп өлгертәсем бар иде шул. Тиен бик ачуланган да әйткән. Алайса, син гомерең буе җеп эрләп кенә тор. Уртанчы кыз шунда ук үрмәкүчкә әверелгән. Тиен тәрәзәсен какканда, кече кызның камыр баскан чагы булган. Ул бер сүз дә әйтмәгән, камырлы кулларын да сөртеп тормаган, чыккан да әнисе янына йөгергән. И сөекле бала, гомер буе игелек күр, кешеләрне бәхетле ит, аларга куаныч та, юаныч та бул. Кешеләр дә сине сөярләр, синең яхшылыкларыңны мәңге онытмаслар. Дигән. Кече кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән. Халык аны бик яраткан, ди.